Бүгін жұмға 7 май эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион студиясынан сізні мен Раиля Ғаләвені сәлемлейм. Хайырлы кеш. Өтіп барушы отнаның район тұрмышындағы яңалыкларын ижат түркімі білән біргәләп Отна информацион шығарылышында тәқдим етәбіз. Ең элек, ең мөһимнәре турында кыскача. 1 май көне районыбызның кайбер авылларында балалар идән игә йөреп йомырка, тәм, том җыя. Бу йоланы быел байлар сабасында да башкардылар. Кул пешранса су белән юарсың, су пешранса ни белән юарсың. Урта Саба авылы кешеләре судан зарлана. Җиңү диктанты ватанпәрвәр райондашларны, яшьләрне парта артына җыйды. 1 майны бөтен ил халкы кулларга төсле кәгазьләрдән ясалган чәчәкләр, тынычлык символлары булып кәгазьдән кисеп эшләнгән күгәрченнәр тотып, демонстрацияларга чыгу белән хәтердә яңарта. Шул вакытта районыбызда борынгыдан килгән матур гореф-гадәт 1 май бәйрәмендә күкәй җыю бәйрәме, ягъни төрле төсләргә буялган тавык йомыркасы җыю йоласы яшәп килә. Күпчелек авылларда бу гадәт бүгенгәчә дәвам итә. Быел исә йоланы район үзәге байлар сабасында да торгызып җибәрделәр. Гөлназ Гатауллина дәвам итә. Андай безнең традиция дәвамлы булсын. Сабарның бөтен урамнарын яуламасын шулай. Бу инде балалык ул үтәлә китә. Менә безнең максат балалыкны озаграк саклау. Шундый традициялар аша. Шулай. Бергәләшеп матур итеп җыйганда балалар Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре алдан ук социаль челтәрләрдә күкәй җыю бәйрәме үтәчәген хәбәр итеп, бәйрәм көнгә үзләре дә гармун милли киемнәрдән Собаның бикет урамы башында балаларны, аларның әти-әниләрен җыйды һәм күңелле чарага старт бирде. Балаларның күбесе бу кызык бәйрәмне авылларда күреп белеп үссә дә, кайберләрнең әле моны күргәннәре юк. Хәтта гомер буе Собада яшәгән өлкәннәр өчен дә бу яңалык булды. Урам буйлап гармун моңнары, токмаклар агылды. Авыл кешесе 1 майга махсус әзерләнә, йомыркасын туплый һәм шуны бәйрәмгә каршы кичтә суган кабыгында пешереп кызарта. Иртәгесен исә чын мәгънәсендә зур бәйрәм башлана. Балалар кулларына сумкалар тотып, өйдән игә йөреп йомырка күчтәнә җыя башлыйлар, аларны һәр өйдә зурлап каршы алалар. Күчтәнәчен тапшыручы исә ил көнгә тынычлык һәм муллык килүен тели. Хәзерге көндә Собада кызы гаиләсендә яшәүче Нәкыя Мусина Сотыш авылыннан һәм бу матур бәйрәмне ул бик яхшы хәтерли. Biz buna jormalar jıyıp jılgada, butqa pişirip köke jıyıp kaytıp, şunday ağır zamanlarda da şunday rahatlıklarga eriştik biz. Allah'a şükür. Mına kadirki zaman balalarına rahmet yapsın, indi sizge uyuşturucularga başınız yitip, kişi balasını istegizge alıp, uğram yirdiğinizge Allah Teala jıllarga tanışlık versin, patşalarga sabırlık versin, balalarga tokluk, tanışlık versin. Хәзер йомыркалар төрле төсләргә буяла. Күчтәнәчләр төре дә арта. Печенье, конфет, шоколад, тәмле су һәм башка тәм-томнар балаларны тагы да кызыктыра. Собаның Совет, Октябрь, Ленин һәм башка бик күп урамнарында узды бу бәйрәм. Һәр өйдә тәм-томнар мулдан әзерләнгән иде. Балаларга бер кызык булса, һәр йортта көтеп торучы өлкәннәргә дә күңелле. Үзебезнең әле урамда булганы юк ия бердә. Собада юк. Инде исән саушылай торып, күңелле бәйрәм Аллаһка шөкер. Балаларның шатлыклары эшләренә сыймый. Әле бер капкага йөгерәләр, әле икенчесенә. Ярыша-ярыша сумкаларын тәм-том май күчтәнәчләре белән тутыралар. Кайда йомырка җыйганыгыз бар ясен? Орташ, Бүкәл авырындашта да. Күңеллеме, яшыймы бу? Әйе. Нәрсәсе белән ошый? Халык күп җыела, бөтенебез дә дуслаша алабыз малайлар белән. Елда катнашасызмы йомырка җыюда? Күп җыясызмы йомыркаларны? Ничә сумка җыйганыгыз бар авылларда? Авылда 2. Ничәдә суганар ул йомыркаларны? Без бүлеп ашыйк инде. Без бүлеп ашыйды гаиләгә. Моңа кадәр район үзәгендә 1 май ял көннәре буларак тыныч кына үтсә, быел аңа шулай яңа төсмер өстәлде. 1 май бәйрәме дип атала бит ул бәйрәм иде безнең. Электән безнең авылларда йомырка җыю шул традиция кергән.
Инде быел менә беренче тапкыр безнең мәдәният бүлегенең инициативасы белән Сабада да шул ялларны бастырып, шул ялларны үткәреп карага дигән сүз белән чыккан иде. Бу әлбәттә менә бүген беренче көн чыкты, күреп торасыз. Балалар бик күп җыелды. Инде киләчәктә бу балалар үзләренә йөри башларлар, траиссия керделәр. Бәйрәм белән сезне бу елларны югалтмаска кирәк, элекке елларыбыз һәр вакытта истә торырга тиеш. Бәйрәм белән. Районыбыз авылларында яшәүче өлкәннәр бала чакларын искә төшереп, иртәгә күкәй бәйрәме дигән кичтә хәтта өсләребезне дә шишенмичә йоклый идек. Алайса безгә күкәй калмас дип курка идек дип хатирәләрен яңарталар. Май бәйрәмендә йомырка җыю йоласы рус милләтенең Пасха бәйрәме чагылышы түгел икәнен дә искәртеп үтәргә кирәк. Бу татарларның үз бәйрәмнәре итеп кабул ителә. Чөнки борынгы чорларда әби-бабаларыбыз җиргә орлык чәчкәндә йомырка да тәгәрәткән. Бу үзенә күрә муллыкка ишарә булган. Балаларның өйдән өйгә йөреп бу тәмле ризыкны җыюы туклыкка юралган. Ә инде һәр ачык капка татарның тагын бер күркәм сыйфаты юмартлык һәм кунакчыллыкны күрсәтә. Кул пешеранса су белән юарсың, су пешеранса ни белән юарсың. Урта Саба авылы кешеләре судан зорлана. Узган атнада Урта Саба авылында Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов һәм Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе җитәкчесе Илнур Хәбибуллин мәсьәләгә ачыклык кертеп, халык белән очрашты. Теманы Диләрә Җаббарова дәвам итә. Җир анабыз биргән иң зур байлыкларның берсе ул эчәр суыбыз. Халкыбыз су турында зирәк фикер әйткән. Кул пешеранса су белән юарсың, су пешеранса ни белән юарсың. Урта Саба клубында узган халык белән очрашуның төп максаты да шул пешерак су проблемасын шишу иде. Беренчедән дә Урта Сабада 3 еллык су керттек. Бөтенесе проект белән, бөтенесе эшләнгән, скважиналар бурит итеп, но менә соңгы менә бу елда суның сыйфаты үзгәрде. Су саргаймады да, ис килә башлады. Без анализлар алганнан соң күренеп тора, тимернең составы, судагы тимер состав 10 тапкырлады артык. Бик борынгы заманнардан ук су иң кадерле һәм иң файдалы эчемлекләрдән саналган. Аның дәвалау үзлекләрен белгәннәр. Гиппократ суны бик яхшы дәвалау чарасы буларак кулланырга киңәш иткән. Анда 65ләп микроэлемент барлыгы беленгән. Ләкин аларның берсе дә чамадан артык булырга тиеш түгел. Уртак сөйләшүдә мәсьәләнең шишлү юллары да ачыкланды. Ике вариант бар шишелеш. Берсен инде менә уйлап торабыз каптаждан, аның уже суның анализларын шишмәдән инде, шишмәгә каптаж ясап, шунда насослар урнаштырып, каптаж дип атала инде. Безнең менә мин обслуживахдә торган авылларда 10 шишмәдән авыл халкына су бирәбез. Моның бер но бар. Иткәнче башта суның сыйфаты булырга тиеш, икенчесе суның дебеты, шишмәнең дебеты җитәргә тиеш. Монда зирәк кенә безнең шикләнү бар, ансын карап бетерәбез. Әгәр дә инде бу вариантта барып чыкмый икән, без авыл хуҗалыгы белән сөйләшеп, моңарчы колхоз дип сөйләшәгәндә шуннан иштек Урта Саба халкы. Менә икенче вариант шул колхоз суын таштырып торырга. Су составының начараюына икенче катламнан кергән сыйфатсыз су да сәбәп булырга мөмкин дигән фараз әйтелде. Шәмәрдән ягындагы бер авылда шундый хәл туганнан соң күпмедер вакыт узгач су үзеннән үзе чистарган дигән фикердә яңгырады. Су әкренләп чистара башлаган дигәндә сөйләүләр булды инде халык тарафыннан. Шундый анализларны яңадан ясап, суны элекке халатына китереп, халыкка, Урта Саба авылы халкына тәмле, әйбәт су белән тәэмин итәргә дигән мнениегә килде инде. Менә Алла бирсә, нәрсә генә булса да инде, Урта Саба халкы шуның өчен төштек без монда җыелышдык. Сусыз калмас, сыйфатлы суны ясыйбыз. Саба шәһәр җирлеге башлыгы халыкның башка сорауларына да җавап бирде. Халык үз ризалыгы белән үйләренә таралышты дип әйтергә кирәк инде. Сорауларны һәр даим шулай сөйләшеп, шишеп торырга дигән өметтә каласы килә. Халык белән тагыз элементәдә эшлибез инде. Урта Саба авылына тагы безнең монда инде шиш тартып яңа арендомнар төзүсе була. Урта Саба авылын әкренләп Шибенка юлы зиратка таба салып бетерәсе бар. Урта Саба авылын ким хоритәргә түгел иде. Саба шикелле идеальный ясап тәртипләп куярга иде дигән өметтә каласы килә. Кеше организмының 80%-ка якын өлеше судан тора дибез икән, эчә торган суыбызның да сыйфаты яхшы булырга тиеш. Сәламәтлегебез дә шуңа бәйле бит.
Россия тарихында Бүйік Ватан сугышы темасы айрым бір урынны били. Анда яуланган зур җиңү исә Россия халкының көчен, ныклыгын, бердәмлеген күрсәтә. Менә шул тарихи чынбарлыкны хәтердә саклау максатыннан 2019 елдан бирле Бердәм Россия сәяси партиясе башка иҗтимагый оешмалар белән берлектә Бөтен Россия тарихи диктант язуны оештыра. Быел ул 29 апрельдә үтте. Җиңү диктанты дип аталган бу чара Бөек Ватан сугышы вакыйгалары темасына багышлана. Диктант язуны үткәрү мәйданчыгы булып Саба гимназиясе сайланды. Чарада катнашучыларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Марат Кәримов сәламләп, Бөек Ватан сугышы һәм анда җиңү темасының әһәмиятен ассызыклап чыгыш ясады, җаваплы эштә уңышлар теләде. Шулай гимназиядә җиңү көненә багышланган күргәзмә белән дә танышырга мөмкин иде. Бу акцияда Бөтен Россия буйлап миллионлаган кеше катнаша. Әйнде гомумән дөнья буенча карасак, бардыгы 76 илне кылачлый. Бик күп кешеләр бүгенге көндә нәкъ менә бөек җиңү көне уңаеннан, көне алдыннан шушы Бөек Ватан сугышы вакыйгаларын искә төшерә. Әлбәттә сораулар бик гади түгел. Хәтта әйтәсем килә, егы сораулардан да авыррак өлешләре бар. Без инде өметләнәбез, гимназия укучылары сынатмас. Гимназия укучыларына түгел бу акциядә катнашырга теләк белдергән райондашларыбыз, укытучыларыбыз да сынатмаслар дип өметләнеп калабыз. Диктант язар алдыннан чарада катнашучыларга совет солдатларының Берлинны алу сугышларын яктырткан документаль фильмда күрсәтелде. Җиңү диктантына быел Саба гимназиясының югары сыйныф укучылары һәм укытучылары барлыгы 50дән артык кеше җәлеп ителгән иде. Чараның максаты киң җәмәгатьчелекне Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнү, тарихи грамоталылыкны үстерүгә җәлеп итү һәм яшьләргә тарихи хәтер федераль партия проекты кысаларында патриотик тәрбия бирү. Акциядә катнашучылар тест формасында Бөек Ватан сугышы темасына кагылышлы 25 биремне шиште. Быел мәктәпне тәмамлаучы Фәридә Моратова тарих фәненнән бердәм дәүләт имтиханын да тапшырырга җыена. Диктант исә булган белемнәрне ныгытырга ярдәм итәчәк ди ул. Бөек Ватан сугышы ул безнең илебез өчен бик мөһим тема. Мин бу диктантта уже бер ел гына катнашмыйм, теге ел башка елларында, алдагы елларда катнашкан идем. Бик теләп катнашам, чөнки бу акция безнең киләчәк поколениебызга, киләчәк буыннарыбызга үзебезнең тарихны сакларга булыша. Мин үзем тарихтан имтихан бирәм. Хаҗиева Нурия Гаяз кызы бу белем йортында күп еллардан бирле тарих фәнен укыта, әмма диктант язуда катнашучы буларак тесттагы кайбер биремнәр уйланырга да мәҗбүр итә ди. Укучылар арасында төрлесе бар. Кемгәдер бу сораулар катлаулы булачак. Кемгәдер инде бу сораулар җиңел булачак. Мәсәлән, менә экзаменга әзерләнүче укучылар бар. Аларга инде җиңелрәк. Инде тарихтан экзамен бирмәгән укучыларга авыррак булачак. Безгә инде укучыларга инде бу бер төрле сигнал булып тора инде. Кайсыдыр вакыйгаларны яңадан кабатларга, кайсысын яңадан өйрәнергә. Без Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнәбез хәзер 10-11 классларда, сыйныфларда. Менә 9 классны, 9 сыйныфны тәмамлап бетергәннәр әзрәк кенә бераз гына инде бу теманы, бу вакыйгаларны өйрәнмичрәк китәләр. Булай мәктәп күләмендә төрле мероприятиялар, Орленок, Зорница мероприятияларында, аннар мәктәп төрле конкурсларда катнаша, анда дагы барыбер шушы Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнелә. Диктант түгел 14 сәгатьтә башланды, тесттагы биремнәрне шишәргә 45 минут вакыт бирелде. Катнашучыларның исем фамилиялары күрсәтелми дип хәбәр иттеләр. Эшләр махсус бланкта идентификацион номерлар белән билгеләнде. Нәтиҗәләр дә сайтта шушы номерлар белән күрсәтеләчәк. Ахырдан барысы да сертификат, җиңү диктанты дигән сүзләр язылган ручка, календарь, значоклар белән бүләкләнде. Шушы көннәрдә Сабантуй мәдәни спорт комплексында яшьләр форумы булып узды. Яшьләребезне нинди проблемалар борчый? Аларның уй-фикерләре нинди? Бу хакта киләсе сюжетта. Билгеләнгән планнарны тормышка ашыру өчен еш кына финанс мөмкинлекләре җитмәй. Грантлар системасы ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Бигрәк тә быелгы елның фән һәм технологиялар елы икәнен исәпкә алсак, моңа ышаныч тагын да арта. Киләчәгебез яшьләр кулында дигән гыйбарәгә туры килеп, районыбыз яшьләре һәрчак активлыклары белән аерылып тора. Саба кызы Фәнзилә Гыймадиева мәсәлән, World Skills уеннарының көмеш призеры. Бүгенге форумда мин камера мотор дип аталган проектны тәкъдим итәм. Һәм бу проектны мин яшьләргә, бу мәктәптә укучы балаларга бик кирәкле дип
ойлайм. Чөнки бу сфера хәзер үсә, шуңа күрә мин шушы теманы алдым. Чөнки мин үзем видеопроизводство компетенциясында WorldSkills'та катнашып урыннар алып, шул әйбер буенча инде мондагы балаларны даган, яшьләрне даган үзем артыннан алып барасым килә. Чарада Татарстан мөмкинлекләр территориясе оешмасы җитәкчесе Нәфис Сираҗетдинов катнашты. Ул яшьләрне форум компанияләренең 2020 елгы нәтиҗәләре белән таныштырды. Проектларны әзерләгәндә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәклеге хакында сөйләде. Жюрида шулай ук Мәгариф идарәсе начальнигының тәрбия эшләре буенча урынбасары Гөлнар Шафикова һәм яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирек Гарипов та бар иде. Безнең яшьләр министрлыгы тарафыннан 2021 елда районнарга 50 миллион күләмендә акча биреләчәк. Бу акча биреләчәк теге яки бу яшьләрнең идеясын чынга ашыру өчен. Менә шуңа күрә без бүгенге көндә шушы яшьләрнең идеясын туплап районнан бер масштабный проект биргә җыенабыз. Шуңа күрә инде аларның фикерләрен белергә, алар белән киңәшергә, алга таба инде шушы аларның булган фикерләрен министрлык ярдәме белән чынга ашырга уйлыйбыз. Проектлар төрле тематиканы кулашлаган. Катнашучыларда төрле даирәдән, араларында мәктәп укучылары да, студентлар да, шактый тәҗрибә туплаган хезмәткәрләр дә бар. Камил Әмиров Шикше урта мәктәбеннән килгән. Бу форумга инде доступный спорт дигән тема белән килдем. Проектымның темасы инде бу минемчә бу минем авылыма бик тә кирәк, спорт площадкасы. Чөнки безнең анда бернинди андай бер юк. Менә футбол площадкасы, тренажер, менә андай бер нәрсә юк. Теге әзрәк булса да авыл халкын зур улы яшьтәге кешеләрне спорт юнәлешенә кертергә кирәк дип уйлыйм. Шуңа күрә бу теманы сойлап алдым. Иң яхшы дип табылган 3 проект иясе 2000-нән 5000 сумга кадәр акчалата призлар белән бүләкләнде. Беренче урынга Мин әни булам проект өчен Айзилә Вәлиуллина, икенче урынга Фәнзилә Гыймадиева, өченче урынга Җиргә урман бүләк ит проекты белән Гөлнара Мустафина лаек булды. Бөек Ватан сугышы тамамлануга быел 76 ел тула. Еллар уза, дөньяга яңа буыннар туа. Әмма кан кыйгыш сугышлар турында онытырга беребезнең дә хакы юк. Атна дәвамында бу датага багышланган төрле бәйрәм чаралары уздырыла. Район китапханәсендә үткән әдәби сәгатьтә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Илебез тарихында халык хәтереннән җуелмый торган вакыйгалар бар. Бөек җиңү көне якынлашканда батырларыбызны искә алабыз, аларга дан җырлыйбыз. Бигрәк тә үсеп килүче яшь буын каһарманнарыбызны онытырга тиеш түгел. Менә быел да без аны бик зурлап, матур итеп каршы алырга әзерләнәбез. Һәм районыбыз китапханәләренең һәрберсендә бик матур чаралар уза. 1-10 май аралыгында безнең һәр көнебез шушы җиңү көненә багышлана. Һәм китапханәдә махсус бер тема буенча чара уздырабыз. Һәм беренчесен инде без аның үзебезнең якташ геройларыбыздан башладык. Менә районыбыздан чыккан 4 Советлар Союзы герое, Дон орденына 2 тулы кавалерына багышланган махсус чаралар узды. Һәм инде Саба районында тылдан инде эшләр башкарылган. Һәм менә шушы бөтен мәгълүматларны безнең бүгенге көндә китап укучыларыбызга, райондашларыбызга һәм кайткан кунакларыбызга җиткерәсебез килә. Һәм һәр көнне без аларны шушы районыбыз китапханәсендә көтеп калабыз. Каләм белән җиңдем дошманны дигән исем астында узган әдәби сәгатьтә Саба гимназиясының 1 А сыйныфы укучыларына сугыш, ул китергән фаҗигаләр турында мәгълүмат бирелде. Якташларыбыз батырлыгы да яктыртылды. Ә инде бәйрәм чараларына мәдәният бүлегенә караган оешма җитәкчеләре Шәүкәт Галиевның Әткәйгә хат поэмасын укып старт биргәннәр. Һәрберебез шушы сугыш китергән авырлыкларны, җиңүнең бәйрәм шатлыгын һәр кешегә барып җитсен өчен тырышабыз. Ә инде һәр авылда очрашулар, бик матур акциялар уза. Алар да инде бөтенесе бер максатка корылган. Бүгенге буын сугыш ветераннары турында күбрәк белсен иде. Һәм инде шушы җиңүнең кадерен белеп, тыныч, матур тормышта яшәүебезгә куанып яшәсен иде дигән теләктә калабыз. Кичәдә герой шагыйребез Муса Җәлил шигырьләре яңгырады. Абдулла Алиш әсәрләре искә алынды. Китап укучылар әби бабаларына истәлек өчен бәйрәм открыткаларында бик теләп ясадылар. Аида Габдрахманова исә Гадел Кутуйның Туган ил шигырен дә сөйләп күрсәтте. Туган ил, матур ил, калдың бездән еракта.
Қалсаң да бізден ерақта, көңілдесің һәр шақта. Суың тәмлі, қырың емлі, шифалы хаваларың, суғышларда дан қазанды сенің батыруларың. İdanlı il, işanlı il, sen benim tuğan ilim, ketken çokta içken suğun, deme ağızda benim. Әлеге чарада катнашу укучыларда үз ягының каһарманнары белән горурлану, туган иленең батырларына соклану хисе, үткән тарихыбыз белән кызыксыну теләге уятыр дип ышанып калабыз. Соба районы балалар ижад үзәге 30 апрель көнне без бергә Милли халык иҗаты балалар фестиваленә йомгак ясады. Аның гала концерты Соба районы мәдәният йортында гөрләп узды. Искиткеч җылы, җанлы концерт булды ул. Балалар ижад үзәге уку елы дәвамында балалар һәм әти-әниләр белән кулга-кул тотынышып эшли. Музыка, хореография, рәсем сәнгате, компьютер кул эшләре белән шөгыльләнергә теләгән балаларны иң талантлы тырыш педагоглар үз канатлары астына җыя һәм ел дәвамында балаларның осталыкларын арттыру, һөнәри күнекмәләр бирү юнәлешендә эш алып бара. Без бергә фестивалендә буларның барысын да ачык күрергә була иде. Мәдәният йортының файысында иҗат үзәгендә эшләп килүче түгәрәкләр бик бай күргәзмәләр оештырып тамашачыларны каршы алды. Шунда ук мастер-класслар да үткәрелде. Бүген безнең чынлап та менә монда бүген мәдәният йортына җыелдык инде без бергә фестиваленең, демәк республика фестиваленең муниципаль этабының гала концерты. Бүген монда шушы гала концертта чыгыш ясап, призы урыннарга лаек булган укучылар бүләкләнәчәк. Без инде март айы дәвамында 10 номинация буенча үткәрдек шушы фестивальнең муниципаль этабын һәм шул балалар бүген бүләкләнәчәк. Һәм шулай ук инде безнең балалар иҗат үзәгенең үзендә дә бит бик күп түгәрәкләр эшләп килә. Шушы түгәрәкләргә йөрүче балаларның да чыгышларын бүген тәкъдим итәбез. Һәм шуның айдан без инде әти-әниләребезне дә чакырдык, укучыларыбызның әти-әниләрен дә чакырдык. Һәм шушындый бәйрәм кичәсе матур гына узар дип өметләнәбез. Менә иң башта файда булачак инде безнең мастер-класслар, безнең кул эшләре буенча һәм компьютер түгәрәге буенча укытучыларыбыз үзләренең эшләрен тәкъдим итәләр. Укучылар мастер-классларда катнашалар. Монда инде шулай ук укучылар гына түгел, әти-әниләр дә рәхәтләнеп килеп, алар белән бергә шул эшләрне эшләргә мөмкиннәр. Шундыйрак мастер-класс. Безнең үзебездә менә мәсәлән 6 түгәрәк эшләп килә. 6 түгәрәк, алар һәрберсе икешәр юнәлешне алып баралар. Һәм шулай ук инде безнең район мәктәпләрендә 990 бала шөгыльләнә түгәрәкләрдә. Менә март айы дәвамында үтте бит инде безнең муниципаль этап. Бу инде безнең түгәрәкләр эшчәнлегенә йомгак буларак ясалды. Күп еллар дәвамында бара инде бу безнең традиция буларак әлеге фестиваль. Шушы вакытта балалар әйткәнемчә чыгыш ясап, үзләренең эшләренә, еллык эшләренә йомгак ясыйлар. Бу фестивальнең муниципаль этабында 500-дән артык бала катнашты. Һәм бүген инде менә сәхнәгә менәчәк 100-дән артык бала һәм алар арасында 22 коллектив бар. Әлеге коллективларда бүләкләнеп китәчәк инде. Һәм гомумән бүген безнең чыгыш ясаячак, сәхнәдә чыгыш ясаячак 200-гә якын бала. Менә шушы безнең инде әйткәнемчә түгәрәкләрдә шөгыльләнүче балалар булар безнең. Хәзерге заман балаларының кызыксынулары бик төрле. Иҗат үзәгендә исә күп төрле һөнәрләр үзләштерергә мөмкин. Мәсәлән, биредә Зөлфия Гыймадиева җитәкчелегендә модалар театры эшләп килә. Нигездә кызлар йөри. Энеге җып-сапларга өйрәнүдән эшне башлаган кызлар үзләре иҗат иткән киемнәр коллекциясе белән тамашачыларны шаккатырды. Зөлфия апаларының бәйрәмгә үзе теккән күлмәк, калфагы да күз явын алырлык иде. Киемне үзем тектем. Менә шуның өчен инде бүген без как раз шундый коллекция күрсәтәчәкбез, Алла бирсә. Татар гырыф-гадәтләрен саклап калыр өчен, шушы балаларыбызга сеңдерер өчен как раз стилебез шушындый. Бүген тәкъдим итә торган. 20 ел инде мин бар иҗат үзәгендә эшлим. Элек мин шушы бәләкәй балаларны алырга бик куркаем. Мин бит инде түгү кружогына барам. Гел улы балаларны алайым, 4-5 классларны. Ә менә хәзерге вакытта, хәзерге заман балалар дип әйтә алам, алар рәхәтләнеп шушы эшне башкаралар. Бик теләп инә белән эшлиләр, бисырлар белән эшлиләр. Субханалла. Без бергә бәйгесе 10 номинация буенча үткән. Җиңүчеләр арасында Шикши төп мәктәбе укучылары да бар. Безнең укучыларыбыз төрле дәрәҗәдә, төрле конкурсларда бик теләп катнашалар, бик яраталар. Менә без бергә дигән конкурста да 2 урыныбыз булды. Кәләпүш бию төркеме урын алды. Шулай Гыйләҗдинов Инсаф дигән укучыбыз 2нче дәрәҗәле дипломга лаек булды.
Kontsert barышында җиңүчеләр бүләкләнде. Сәхнәдә исә балачак бәйрәме булды. Дәртле биюләр, зур осталык белән башкарылган җырларның берсе дә тамашачыны битараф калдырмады. Нәфис сүз осталары үсеп килүен күрүдә сөендерде. Без бергә фестивале балачак бәйрәме булды. Зур сәхнәдә чыгыш ясагач, балаларның үз-үзләренә ышанычлары артты. Әти-әниләр күңеле исә сөенеч һәм укытучыларга рәхмәт хисе белән тулды. Ә хәзер спорт темасына. Бойлар собасының Аргамак картодромында шоңгы роллерларында узышу буенча сезон ачу ярышлары булып узды. Мәктәп укучылары да, өлкәннәр дә ярышларда бик теләп катнаштылар. Шоңгы роллерларында узышу буенча ярышлар Татарстан Республикасында игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына, шулай ук биек җиңүнең 76 еллыгына багышлап уздырылды. Ярышта катнашырга 120дән артык спортчы килгән иде. Шоңгы роллерларында узышу ярышлары әле соңгы елларда гына популярлаша башлады, ләкин аны үз итүчеләрнең саны арта бара. Өстәвенә сәламәтлек өчен дә бик файдалы спорт түре. Ярышларны Әлим балалар спорт мәктәбе бассейн спорт комплекс директоры Рифат Хисамов ачты. Біздің бірінші тапқыр ярыш ұшы лыжы роллер деп әйтегенде, шаңғы роллері бой елны деп әйтек, әлі сезон бітті лыжный, қазір ене күштік шушы лыжы роллерға. Бүгін әлі, скажем так, районный, әлі бірінші ярыштар бұл. Мен думаю, бұл ярышларны көбірек етіп ясарға. Шуңа көре біздің әзімі көпмі лыжы роллерда инде успехлар да бар деп әйтек. Шуңа көре бүгін хайраңына кіші келді біздің. Шит райондарында егетлер көріне, қызлар көріне мен арға самый главный без трамп шушы ярышны үткәргә и уңышлар инде. Татарстан ішінде әлі бик күп ярышлар түгел үткәрді, но мен думаю, дальше тагын да ярышлар булыр. Шуңа күрә әле бу бездә Татарстанда бик күп развит түгел. Шуңа күрә җәйге лыжы роллеры бит. Но мен думаю, әкренләп булыр. Шоңгы роллерларында шуу белән һәркем шөгыльләнә ала. Мәсәлән, Бойлар сабасында яшәүче Кабировлар гаиләсендәге хатын-кызлар бердәм рәвештә ярышка килгән иде. Әниләре Олеся ханым, кызлары Лиана, Сабина һәр кайсы үз яшь категориясында беренче урынны алды. Мин лыжы роллер белән апайдан карап шөгыльләнә башладым. Ул монда мин 5 ел шөгыльләнәм, ә ул 7 елдан күбрәк шөгыльләнә. Мин шөгыльләнәм йөзү белән һәм шоңгыда шуам. Күбрәк мин яратам йөзүне. Бу елны лыжы роллер беренче тапкыр үткәрелә. Мин монда әнием белән килдем һәм Сабин дигән апаем белән без үзебез бөтен гаилә белән килдек ярышырга. Спортны үз итүче өлкәннәр шоңгы роллерларында узышканда да сынатмадылар. Әмин абый Миннагулов, Рәис абый Мәүлитов үзләренә тиешле араны һич авырыксынмыйча уза алдылар. Ярышка килгән өлкән яшьтәгеләрнең күбесе өчен спорт инде яшәү рәвешенә әйләнгән. Шәмәрдәннән бүген төштек. Шу ярышка, лыжы роллер ярышына. Менә әйбәтләп кенә башланып китте. Беренче яшьләр башланды инде. Яшьләр дә күп. Аларның шулай катнашуы да бик күңелле безгә. Спортка бирүчән шын спортны яратучы кешеләр бүген барысы шушында инде. Лыжы роллерда. Лыжы биткәннән соң инде лыжный соревнование безнең башына менә шу лыжы роллер соревнованиелары. Безнең Шәмәрдәндә шөгыльләнер өчен дигән урыннар бар. Аллага шөкер. Әйе, вакыт булганда нәрсәдер күңелгә җитмәгәндә обязательно чыгабыз инде. Спортчылар өчен җәйге спорт ярышлары башланып китте. Ярышлар расписаниесе бик бай һәм төрле спорт ярышларын үз эшенә ала. Авыл җирлекләре һәм хезмәт коллективларының ир-егетләрдән торган волейбол командалары арасында суперфинал ярышлары булып узды. Кем җиңүче? Бу хакта безнең хәбәрдә. Узган атнада Соба спорт комплексында ир-егетләр командалары арасында волейбол ярышларының соңгысы булды. Кышкы айларда барган киеренке ярышлар тамамланды. Ә моңа кадәр иң шәп уенчы саналган командаларны узып, авыл җирлекләре җиңде. Мәсәлән, Симәк авыл җирлеге быел Соба муниципаль районы этабында беренчелекне алды. Тренировка инде иң күп тренировка һәм үзебездә Аллага шөкер бөтен яшьләр кайта шөгыльләнә. Ялларын шөгыльләнәбез. Клуб салып куйдылар үзебезгә спорт комплексында. Шунда шөгыльләнеп, шунда занимация итеп, әкренгә тырышабыз. Шундый үрләр яуларга. Бөтен уйнаган егетләргә рәхмәт әйтәм. Шундый җиңү бар тик команда гына ирешә ала. Аллага шөкер, менә безнең авыл җирлегендә дә шундый зур бәйрәм бүген. Безнең күпме уйнаганнан соң инде авыл җирлеге беренче урынга лаек булды. Мин үзебезнең егетләр белән чын күңелдән горурланам. Бик матур уен күрсәттеләр. Шәмәрдән тимер юлчылары командалары 2нче урынны, ә Сатыш авыл җирлегенең Бигәнәй авыл командасы 3нче урынны яулады. Тимершыклылар да оста уйнадылар.
Алар 4-нче урында. Җиңүчеләргә бүләкләрне Саба муниципаль районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов тапшырды. Тамашачы җанатарлар да уеннардан бик канәгать калды. 21 елның волейбол районындагы узатылган волейбол ярышлары башыннан алып ахырына кадәр карады. Менә бүген иң ахыргы уен булды инде. Әйтергә кирәк, командалар бик яхшы әзерләнделәр. Бигрәк тә әйтергә кирәк, менә монда авыл җирлекләреннән килгән, Симет җирлегеннән килгән, аннан соң Бигәнәй, Сатыш авылы җирлегеннән килгән, алар шул кадәр матур уен күрсәттеләр. Аларның инде бу тупны ала алмаслар дигән вакытта да алалар, бирәләр. Кыскача гына әйткән вакытта бик матур уен күрсәттеләр, бик матур уен барды. Киләсе елларда да бу елның сезоны ябыла инде. Волейбол ярышы буенча киләсе елларга да исән-сау булып карага ясын. Волейбол уеннарының кышкы сезоны тамамланды. Алда җәй. Ачык һавада бу уеннарга тагын да киң майдан бирелсен иде. Атна информацион программабыз ахырына якынлашып килә. Барыгызды да алда торган иң зур бәйрәм җиңү көне белән котлыйбыз. Һәм 9 май көнне бәйрәм демонстрациясенә дәшеп калабыз. Парад иртәнге сәгать 9-да башлана. Саба дуканнары телевидениесе аны турыдан-туры трансляциялый. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Илебез иминлектә яшәсен. Һәр көнебезне тыныч күктән Кояш сәламләсен. Алга таба җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.